өйрәнгәнгә күрә мин үземнең әти-әниемә бик зур рәхмәт. Өйдә татарча гына сөйләштеләр. Менә бүгенге көндә татар авыллары күбрәк булсын, күбрәк озаграк яшәсен. Татар авыллары булса, тел бетмәячәк, тел яшәячәк. Безнең әти-әниләр, бабай-әбиләр безгә бик зур рәхмәт. Алар гомер-гомер шушы татар телен алга алып барып, безгә тапшырдылар. Без дә шулай итәргә кирәк. Без дә үзебезнең балаларга, анакларга татар телен тапшырырга, дөрес итеп тәрбияләргә кирәк. Татар теле безне бөтен якка да алып бара, бөтен дөньяга алып бара. Чөнки татар телсез булмый. Татар телен, үзеңнең туган телеңне белергә кирәк. Әлбәттә, моңсыз яшәп булмый. Татар теле ул безнең ана телебез, ул безнең менә минем тормышымда иң дөрес, иң кирәкле тел. Күренә. Бүгенге көндә бик әйтик, зур ихтирам татар теленә. Безнең балаларыбыз да татарча җырлый башладылар, татарча сөйләшә башладылар. Бик матур безнең передачалар, тапшырулар үткәрелә безнең ТНВ телевидениесендә. Шаян тылы менә бик матур иттереп чыгыш ясыйлар. Анда шигырьләр дә сөйлиләр, анда пьесалар да сөйлиләр, анда матур итеп җырлыйлар, бийләр татар телендә генә. Менә ул бик шатландыра һәм зур үсеш бирә.